Иртә таңнан торып, кая баралар? Автобуста утырга түгел, басып барырга да урын юк. Бу сорауны сез үзегезгә бик еш биргәнсездер. Ә чыннан да, иртә таңнан торып, җәмәгать транспортында әбиләр кая бара икән? Бу хакта үзләреннән сорап үтик. Иртүк торам мин, рәхәт, иртә торып, җыенып, кеше янына барам, эшкә барам. Идә мин үзем генә торам, бер үзем генә миңа читен. Мин бер әбине карарга барам. Бакчага. Шүбүтем, утыртам, үстерәм, бөтен эшне эшлим бакчада. Базарга баралар, мен иртә белән мәктәпкә барам, менә оныгымны озатам мәктәпкә. Менә мин үзем авылга кайтып барам, мин авыл ханымы. Мин авылга кайтып барам, автобуска барам. Тегендә дә монда да барабыз. Кайга кайтам. Мәчеткә дә, базарга да. Барам, үземне. Юк, юк. Операциясы күрсәтергә кирәк. Аптека баралар, базарга баралар. Кая барсын инде кешеләр? Кайда эшсезлек утласын эзлибез. Мен пенсионер, кичә генә җыйдым, автобус белән Аллага шөкер барам. Кемдер дәруханәгә, кемдер бакчага, ә кайберәүләр олы яшенә карамастан 50 километр узып йөргә йөри. Менә мин барам, например, үземнең эшем буенча, мин йөрим танцевальный ансамбльгә. Мен 13 ел эшләгәндә пенсиядә булсам да. Мин базарга барам. Олылар иртә таңнан җәмәгать транспортында йөрүләренә яшьләр ничек карый? Иртә белән минем уйлавымча, олы кешеләргә бик читен. Безгә дә читен алар, безнең янда кысылып йөрүләре. Нәрсә эшлисең инде, йөрергә кирәк бит. Олылар кая гына барсалар да, аларга хөрмәт белән карарга урын бирергә кирәк. Яшьләр, безнең дә әле картаясы бар.